Бүйік ватан соғышы қаһарманы Берлинда Рейхстагка біріншілерден болып жеңу байрағы қадаған Ғази Қазихан ұлы Захитов 1921 елінің 20 августында Уфа губернасы Ямаш волости Яңақұш ауылында хәлле татар крестьяны ғаиләсендә туа. 1931 елдан туған ауылы мәктәбендә 1934-38 елларда 6 километр ераклыктагы Урьяды 7 еллык колхоз яшьләре мәктәбендә белем ала. 1938 елда Ғази Бөрі медицина училищесына укырга керә. 1940 елда 3-нче курста укыганда шуннан ук хәрби хезмәткә чакырыла. Алдагы хезмәт юлында табигый разведчик сәләте белән аерылып тора. Сугыш чорында кеше офицерлар курсларында төгәлләргә өлгерә. Әмма училищеда алган күнекмәләрен еш кына гамәлдә куллана. Полкташлары аны яратып лейб-гвардия лекаре дип йөртәләр. Сугышның беренче көннәреннән үк ватанны саклаучылар сафына баскан Ғази Захитов артиллерия дивизионының 832-нче бүлегендә разведчик булып хезмәт итә. Геройны бүләкләү кәгазендә Кызыл армияче Захитовның кыю, курку белмәс һәм ватанга берилгән разведчик булуы ассызыклана. 1945 елның 20 гыйнварында бер үзе дошманның 10 солдатын әсирлеккә алуы да бәян ителә. 1945 елның апрелендә камалган Берлинга өлкән сержант Захитов 3-нче удар армияның 136-нчы артиллерия бригадасы составында бәреп керә. Нәкъ менә шул вакытта командование Рейхстагка кызыл байрак кадау өчен бер юлы берничә һөҗүм төркеме оештырырга карар кыла. Ғази Захитов гвардия капитаны Владимир Маков төркеменә кертелә. Аңардан башка төркемгә тагын 24 кеше, шул исәптән өлкән сержантлар Михаил Минин һәм Александр Лисименко. Шулай ук сержант Алексей Бобров керә. 1945 елның 30 апрелендә 22 сәгать 40 минутта Ғази Захитов һөҗүм төркеме составында Рейхстаг бинасы өстенә беренчеләрдән булып кызыл байрак кадый. Түбәне төрле яклап утка тоталар. Захитов авыр яралана. Төркем байракка менү юлларын 1 майның иртәнге 5-нә кадәр саклый. 1 майда бөтен төркем Советлар Союзы герое исеме бирелүгә тәкъдим ителә. Әмма 1945 елның 18 майында алар кызыл байрак орденнары белән бүләкләнә. Ғази Захитов туган якларына 1946 елның җәендә әйләнеп кайта. Күкрәген 3 орден, 5 медаль бизи. 1947 елда туган авылы Яңақушта ул авыл советын җитәкли. Бираздан өйләнә, улы һәм кызы туа. Аннары МТСта механик булып эшли. 1953 елның 23 августында фаҗигале рәвештә һәлак була. Башкортстанның сугышчан дан музеенда Рейхстаг диварына Захитов фамилиясын язучы солдат сурәтләнгән диорама урнаштырылган. 1994 елда Россия Федерациясының оборона министрлыгы Хәрби тарих институты, Россия Федерациясының Фәннәр академиясе тарих институты, Башкортстан һәм Татарстан президентлары хуплавында Бобровка, Захитовка, Лисименкога, Маковка, Мининга Россия Федерациясе герое исеме бирү турында тәкъдим кузгатыла. Әмма әлеге тәкъдим Россия Федерациясе оборона министрлыгында яклау тапмый. 1997 елда Ғази Захитовның туганнарына Советлар Союзы героеның алтын йолдызы тапшырыла. Тик бу бүләк инде дәүләт статусында булмый. Туган авылындагы гранит һәйкәлгә Берлинны штурмлауда катнашучы Рейхстагка беренчеләрдән булып җиңү байрагын кадаган геройга мәңгелек дан дип язылган. Яңақушта мәктәп һәм урам Ғази Захитов исемен йөртә. Музее эшли, бюсты һәм мемориал такта куелган. 9 майда һәр елны митинг уздырыла. Герой исеме белән Казанда һәм Уфада урамнар аталган. Башкортстанның Мишкә районы үзәгендә Советлар Союзы геройлары таш диварына Ғази Захитов исеме дә уелган. 2020 елның 9 майында
Қазанның Жеңу паркында айрым постаментта Совет солдатына дип язылған 10 метрлы азат итүче сугышчы һәйкәлен ачу тантанасы булды. Аның прообразы итеп Гази Заһитов алынган. 2021 елның августында Гази Заһитовның тууына 100 ел тула.